Hayırlı gün, hürmetli dostlar. Assalamu alaikum. Dünya koleminde bilgili bik көңелсез котышкыч вакыйгалар бара. Һәм әлеге вакыйгаларның шауқымы безнең гадәти тормышка да яңгы ясамый калмады. Шуларның беренчесеннән башлыктыр инде. Кайберләрен без искә төшереп китәбез. Бәлкем сез укыгансыздыр да, белгәнсездер, ләкин әлбәттә хәзерге шушы вазгыятьтә һәрбер кеше дә көне буе социаль челтәрләрдән чыкмый торгандыр, гел яңалыклар укып бара торгандыр. Ләкин шулай да әгәр дә искә төшерсәк, безнең Үзәк банк төп ставканы 20%-ка кадәр күтәрде. Һәм инде ВТБ банкына чит илләр тарафыннан кертелгән санкцияләр сәбәпле ВТБ да ипотека буенча бирелә торган кредитлар ставкасын bir юлы 4%-ка арттырып, 15,1%-ка кадәр җиткерде бугай. Менә шундыйрак хәлләр. Бу әлбәттә инде яңа торак алучыларга да, инде төзелеп биткән, әле төзелүче генә торак алучыларга да шактый гына йогынты ясаячак. Уникс баскетбол командасыннан Жарыл Брендли китә. Россиядан китә инде, әлбәттә инде сәбәпләрен үзегез беләсез. Әгәр дә инде исегезгә төшереп китсәм, безнең Уникста ничә легионер уйный? AQSh'tan 6, Нигериядан 1, Италиядан 1, Хорватиядан 1. Инде тренерлар штабына күз салсак, анда инде Хорватиядан 2 кеше, Грециядан 2 кеше, Сербиядан 1, Словениядан һәм Италиядан 1 кеше. Менә шундый йогынтысы бар. Бит безнең шулай Куруби футбол командасы бар, анда легионерлар уйный. Шулай Акбарста бик күбе балар. Ничә тәсен китәләр инде? Китә баралар. Аңлый баралар инде бу инде үзләренең куркынычсызлык аркасында инде. Гомумән чит ил спорт төркемнәре, спорт командалары Россиялеләр белән уйнаудан гомумән баш тарта. Һәм Казанда булырга тиешле күп кенә дөнья кубогы этаплары да хәзер гомумән күчерелде, кичектерелде, бездә үткәрелмәячәк. Әгәр дә инде стык матчларына килгән дөнья чемпионаты, футбол буенча дөнья чемпионатына стык матчларда безнекеләр Польша белән һәм Швеция белән, шведлар белән уйнарга тиеши, ләкин алар каршылыкларын белдерделәр. Имеш без Россия футбол җыелма командасына каршы уйнарга теләмибез. Беренчеләрдән булып Польша белдерде, һәм икенчеләрдән шведлар инде. Һәм бу шулай бу яңалык тарала бара инде хәзер. Бүтән командаларга кагылышланды инде. Барысы да безнекеләргә каршы. Шулай дип әйтим инде. Башка вакытта хәзер мин әйтәсе яңалык өчен без синең белән бик тә сөенер идек. Хәзер дә сөендерә әлбәттә үзебезнең спортчыбызның андый уңышы. Әмма дә ләкин менә мондый күңелсез яңалыклар арасында ул ничектер бераз гына үзенең бүтән теге ялтыравыгын югалта дип әйтмәсең инде. Ул да булса безнең теннисче егетебез Медведевның дөньяның беренче ракеткасы булды ул. Хәтерләсәгез, моңа кадәр Россиялеләр арасында дөнья күләмендә беренче ракетка булып, Сафин белән кем саналган иде әле? Кафельников белән Сафин саналган иде. Новак Джоковичны безнең Медведев әзгенә генә күчереп, хәзер дөнья күләмендәге беренче ракетка булып, менә безнең Медведев санала. Әйтмәй мөмкин түгел, евро белән доллар курсы да бик нык артты. Доллар курсын менә хәзер генә карап әйтсәк тә, әйме? 83 сумдыр. Хәзер курс доллары дип 108 сумда 60 тиен күрсәтә. 108 сум 60 тиен? Бу безнең доллар курсы. Бу бит мин бүген иртән генә караганым 83 Юк инде 116 иде. Долларга тәэсире, еврога тәэсире. Бүтән нәрсәгә тәэсире булды. Җәмәгать Алла Тәала дәвам итеп, әгәр дә инде хәтерләгән булсагыз, мин нәрсәгә дә хәтерлим моны. Бер 2-3 ай элек без шундыйрак яңалык укыдык сезгә. Әгәр дә инде сез законсыз рәвештә балконыгызны тәрәзәләштергәнсез икән, законсыз рәвештә иртәгәдән үк, бүгеннән үк бит инде 5000 сум күләмендә сезгә штраф яный. Менә синең тәрәзәләрең бармы балконда? Син тәрәзәләштергән? Юк, минем балконым законлы рәвештә куелган. Минеке дә шулай, Аллага шөкер, тәрәзәләштергән һәм миңа андый штраф янамый дип уйлыйм. Ләкин андыйлар күп бит инде инде законсыз рәвештә тәрәзә кую, пыяла урнаштыру. Бардыр инде бу фәкать безнең караучыларыбызны бер кисәтеп исләренә төшереп кую максатыннан әйтелгән fikir buldu indi. Yok, min bu штрафны аңламыйм, бу мәгънәсез штрафларның берсе дип уйлыйм мин. Чөнки ничек инде син әгәр дә инде синең теләгең бар икән, үзең уңайлаштырасың, әлбәттә.
Демек тизден бізге үйде ремонт ясарга ярамый булачак бит инде. Әгәр бер абуйны куптарыр өчен син шалтыратырга тиешсең. Икенче абуйны шалтыратыр, шулай бу. Юк, бу минемчә ниндидер теге куркынычсызлык максатларыннан эшләнә торган әйбердер. Ну ничегенде кай бер балконнарда, мәсәлән, бәлки аны куярга ярамый торгандыр. Нәрсәгә куярга ярамый? Мәсәлән, Роберт, анысын хәзер без нитеп үстә, мәсәлән, фифирус тарта икән, әйме, җибәрде икән. Моның тәрәзә сәбәбе хоп балконга эләкмәй. Менә шундыйрак ниләр, очраклар була бит. Аллам сакласын әлбәттә. Мин менә шәхсән үзем бу законга каршы. Мын. Нәрсә дип әйтерләр микән тегеләр? Бүген генә билгеле булган тагын бер яңалык бар инде, әйме, тагы бер хәбәр. Казанның Зооботаник бакчасын төзекләндерәчәкләр. 2 миллион 900 мең сумга анда төзекләндерү эшләре үткәреләчәк. Һәм шушы Зооботаника бакчасын төзекләндерүгә проект эшләрне 25 февраль ахырыннан мартка кадәр кабул итәчәкләр. Шуңа күрә әле безнең яңартылган, Алла бирсә, яңартылган зоопаркта да йөрисебез бар. Зообот бакчада. Шулай булсын инде, яңа зообот бакча безнең өчен. Менә шундыйрак хәлләр безнең әлегә. Гүзәл, син аны күргәнсеңдер инде. Безнең тамашачылар да сизгән аны күргән. Имеш, әлеге санкциялар Instagram һәм Facebookка кагыла диделәр бит инде, имеш, аларны тиздән ябачаклар, ябалар. Һәм инде безнең артистларыбыз үзләренең телеграм каналларын булдырырга ашыктылар бит, Һәммәсе дә. Һәммәсе дә диярлек. Үзенең сторисларында телеграм каналларын чыгара башладылар. Шунысы кызык, әйме? Бу артистлар телеграм каналының нәрсә икәнен белмиләр. Чөнки минем кайбер артистларның телефон номерлары бар. Мин аңлатып китәм. Телефон номерлары бар, мин махсус карап чыгам. Кайчан телеграмда утырдым икән? Һәм нәрсә дип язалар? Этот был месяц назад. Этот был неделю назад, этот был 3 дня назад. Сез аңлагыз, телеграмда, телеграм каналын алып барыр өчен сен аны чыгарга тиеш түгелсең. Бу сезгә Instagram түгел, сез аны аңлап эшләргә тиешсез инде. Әбри, үз каналың бармы синең? Әбри булдырды бит. Анда бүтәнчедә булдырды түгел. Рифат Зарипов каршы чыкты маңа. Юк, мин булдырмыйм, мин Instagramда гына утырам. Синең үзеңнең телеграм каналың бармы? Юк. Һәм син аны ничек атарың? Әгәр дә булдырырга тырышсаң. Мин аны булдырырга уйлаганым да юк әле. Син уйлап чыктың? Кирәк кеше сине былай да табачак, шулай бит инде. Беренчедән, икенчедән, Аллам сакласын, Instagramын ябып куйсалар, аның телеграмы да ябылырга мөмкин бит, шулаймы? Минемчә юктыр. Менә бу яңалыктан, бу уңайдан тагы бер хәбәр. Чынлап да безнең Россия территориясендә телеграмны япмаячаклар дигән хәбәр ирештерделәр. Әйе, мин дә аны ишеттем. Шуңа күрә менә мин сиңа шулай җавап бирдем. Ябылырга тиеш түгел. Юк, аның ябылмаячак. Шундый эшләр тора бара нишләр ди бездә татар халкы. Бездә әлегә менә шундыйрак хәбәрләр дип әйтикме соң, шундыйрак фикерләр. Мин монда нәрсә сөтергә дә белмим. Киләсе очрашуларга кадәр. Ассаламу алейкум. Сау булышып торыйк. Исән-имин күрешергә. Амин, сау булыгыз.